Татарстан балы, Башкортстан балы белән конкурентлык бармы аларның? Кайсы әйбәтрәк дигән, кайсы күбрәк сатыла дигән, кайсы хөрмәтлеләр дигән. Башкорт балы бөтен Россия буенча бөтен мировой стандартка чыккан бал. Башкирия баллары бар безнең, Юке балы Башкириядән. Тагын берничә төрле балларыбыз Башкирияда. Алганнар инде төрле районнар үзебезне качывать итәргә башка. Безнең баллар инде күбрәк. Сез опаста гына эшлисезме или башка җирдә дә бармы марталыкларыгыз? Безнең основной марталык Апас районында гына, җиребез тирә-як барган качывать итәбез. Кайсы яклардан? Барабыз Башкирия, барабыз Саратов, Ульяновская якларына барабыз. Гомумән бу бизнес акча китерлек хәлдәме? Ничек уйлыйсыз? Менә сез канәгатьме үзегезнең бушка алганыгызга? Ничек дип әйтим? Сәсән хәрәкәт җидедә була инде. Сәргә кирәк, сезне яратырга кирәк. Яратып сәсән һәр вакытта да була. Апаста сез үзегез генә бал белән шөгыльләнәсезме? Юк. Шөгыльләнмә. Абай халыкта ихтыяҗ бармы соң балга? Алырга телиләрме? Аларга телиләр инде төрлесе бар. Кайсы кешегә яхшы бал кирәк, кайсына арзан бал кирәк. Сине төрле кеше төрлечә. Kırklar nili balcıya çeşekten son var. Korabuday balı var, gönlük var, şeşek balı var, simenki balı, akatsi, ülke. Daha mesele var bizde. Bu yarışlık var. Anlar edin, özümüz yasıyoruz balığa koşarız, neyine. Krapolis'in, Birgan'ı, Polisan'ı koşarız. Anlar Kidroy jeyitsi деген бал бар еді, салқын дегеннен бек яқшы бал, иммунитетini яқшы көтере, бек пайдалы бал, сібір балы.